Хәерле көн, хөрмәтле тамашачылар! Шаян ТВ каналында Акыл батыл тапшыруы. Һәм бүген бездә кунакта Артур һәм София. Сәлам, дуслар! Сәләмсез. Дуслар, үзегез белән таныштырып китегез әле. Кайдан килдегез? Минем исемем Артур. Мин Ижау шәһәреннән Удмуртия республикасыннан кайттым. Милләтебез хәзерләрендә мин беренче тапкыр катнашам. Ижауда мин балаларга бию, биюне укытам һәм үзем җырлыйм да, биим дә. Рәхмәт бик зур. Суфия, үзең белән таныштырып китсәң? Минем исемем Суфия. Мин Тольятти шәһәреннән килдем. Милләтебез хәзинәләренә беренче тапкыр катнашам. Тольяттидан җырлыйм да биим. Рәхмәт бик зур, Суфия. Тамашачылар, аңлавыгызча, бүген бездә кунакта милләтебез хәзинәләре аланда ял итүче Суфия һәм Артур. Суфия, Артур, сез бит инде Татарстанга кунак буларак килдегез. Татарстан турында әз беләсез, әйме? Әйе. Алайса, бүгенге чыгарылыш нәкъ сезнең өчен. Бүгенге чыгарылыш Татарстан районнары һәм шәһәрләренә кагылган булачак. Сезгә бик кызыклы сораулар булачак. Сорауларга җавапларны белмәсәгез дә, бик күп мәгълүмат үзегез белән алып кайтып китәчәксез. Я, дуслар, уенны башлыйбызмы? Башлыйбыз. Алайса, беренче турның кагыйдәләре белән таныштырам. Сорау яңгырауга сез чиратлап үзегезнең җавапларыгызны бәяләячәксез. Нольдан алып унга кадәр. Һәр сорауга җавап вариантлары бирелгән. Җавап дөрес булса, балл сезнең исәпкә. Җавап дөрес түгел икән, балл алына. Сак була күрегез, югары балл куйган саен, балл күбрәк алына. Беренче турда барлыгы өч сорау. Кагыйдәләрне аңладыгызмы? Алайса, башлыйбыз. Беренче сорауны укып үтәм. Татарстанның кайсы районында элек-электән киез итек басыла? Артур, син үзеңнең дөрес җавабыңа ничә балл бирәсең? Өч. Рәхмәт, кабул иттек. Ә, Суфия, син үзеңнең дөрес җавабыңа ничә балл бирәсең? Ике. Ике. Өч, ике. Баллар кабул ителде. Сорауны яңадан кабатлыйм. Татарстанның кайсы районында элек-электән киез итек басыла? Кукмара, Арча, Әгерҗе, Азнакай, Яшел Үзән, Лаеш. Беренче булып җавапны Артур бирә. Минемчә, киез итекне Кукмалар, Кукмарада басалар. Җавабыңны кабул иттек. Дөрес микән, юк микән, ахырдан белербез. Ә, көндәшкә шул ук сорау. Синең җавап? Элек, электән киез итек басалар. Лаештан. Лаеш районында. Синең җавап тәгаен уйлап бетердең. Лаеш районында дип уйлыйсың, әйме? Җавапларны кабул иттек. Дөрес җавапны укып узам. Элек-электән киез итек Кукмара районында басыла. Кызганычка каршы, Суфия синнән 2 балл алына, ә сиңа инде, Артур, 3 балл өстәлә. Афәрин, алдагы сорауны укыйм. Танылган рәссам Иван Шишкин Татарстанның кайсы шәһәрендә туа? Суфия, син үзеңнең дөрес җавабыңа ничә балл бирәсең? Җиде. Җиде, рәхмәт. Ә, Артур, син? Дүрт балл. Дүрт балл. Алайса сорауны укып үтәм. Танылган рәссам Иван Шишкин Татарстанның кайсы шәһәрендә туган? Әлмәт, Яр Чаллы, Алабуга, Түбән Кама, Чистай, Бөгелмә. Суфия, бу юлы син беренче булып җавап бирәсең. Иван Шишкин Алабуга шәһәрендә туган. Иван Шишкин Алабуга шәһәрендә туган. Сез тәгаен уйлап бетердегез. Җавап кабул ителде. Һәм дөрес җавапны укып узам. Иван Шишкин Алабуга шәһәрендә дөньяга килә. Афәрин, дуслар! Җавапларыгыз дөрес, җавапларыгыз кабул ителде. Алдагы сорауга күчәбез. Беренче турның өченче соңгы соравы. Татарстан көнчыгыштан кайсы республика белән чиктәш? Артур, син үзеңнең дөрес җавабыңа ничә балл бирәсең? Алты балл. Алты балл. Рәхмәт. Ә, Суфия, син үзеңнең дөрес җавабыңа ничә балл бирәсең? Биш. Биш балл. Алтыга биш. Сорауны яңадан укыйм. Татарстан көнчыгыштан кайсы республика белән чиктәш? Марий Эл, Удмурт, Чечен, Мордовия, Башкортстан, Коми. Артур, беренче булып син җавап бирәсең. Татарстан Удмурт республикасыннан белән чиктәш. Син дөрес җавап бирдем дип уйлыйсыңмы? Ярар, алайса сорауны көндәшкә көндәшкә яңгыратабыз. София, синең җавап? Мин Башкортостан дип уйлыйм. Җавапларыгызны кабул иттек. Дөрес җавап. Татарстан көнчыгыштан. Көнчыгыштан, Артур, син ныклап тыңламагансың. Көнчыгыштан Башкортстан Республикасы белән чиктәш. Афәрин, София, син дөрес җавап бирдең. Артур, алга таба игътибарлырак бул, яме? Һәм без беренче турны тәмамлыйбыз. Икенче турны башлыйбыз. Икенче турда сезгә истәлекле танылган урыннар тәкъдим ителәчәк. Аларны танырга һәм кайда урнашканын әйтергә кирәк. Һәр дөрес җавап 5 балл белән бәяләнә. Беренче ике рәсем Суфия сиңа. Әзерме? Әзер. Рәсем башлыйбыз. Беренче сурәттә нәрсә тасвирланган? Суфия? Бу мәчет Индиядә тора. Нет, мин белмим. А, Ак мәчет. Әйе, Ак мәчет кайда урнашканын әйтсәң, әйбәт булыр иде. Болгар. Чыннан да бу Ак мәчет Болгар шәһәрендә урнашкан. Икенче сурәткә күчәбез. Икенче экранда нәрсә тасвирланган? Мин белмим. Сорау көндәшкә күчә. Экранда нәрсә сурәтләнгән? Мин дә белмим. Белмисезме? Юк. Алайса дөрес җавапны укып узам, исегездә тотыгыз. Нефть табуга куелган һәйкәл Татарстанның Әлмәт шәһәрендә урнашкан. Алдагы сурәткә күчәбез. Артур, алдагы сурәт сиңа. Экранда нәрсә сурәтләнгән? Бу Миллениум күпере Казанда тора торган. Афәрин, дөрес җавап. Алдагы рәсемгә күчәбез. Алдагы сурәт, Артур, шулай ук сиңа. Бу отельме, общежитиеме Казанда тора торган. По-моему, шулай. Син тәгаен уйлап бетереп сөйлисеңме? Юк. Юк. Уйлап кара әле. Нәрсә булырга мөмкин? Җавап бирә аласыңмы? Юк. Алайса, сорау көндәшкә күчә. Суфия, экранда нәрсә сурәтләнгән? Мин белмим. Әлеге сорауга ике катнашучы да җавапны белмәде. Дөрес җавапны укып узам. Экранда Татарстанның Чистай шәһәрендәге сәгать заводы тасвирланган. Дуслар, икенче тур ахырына якынлашты. Баллар белән танышып узабыз. Балларда әз генә үзгәреш бар. Артур 6 балл. Суфия, синдә 15 балл. Алга таба дәвам итәбез. Артур, синнән өметне өзмибез әле. Өченче турга күчәбез. Өченче турның кагыйдәләре белән сезне таныштырып узам. Өченче турның кагыйдәләре беренче турныкына охшаган. Тик бу юлы без сезнең белән артык җавап вариантларын сөйлибез. Артык игътибарлы булыгыз, яме? Шулай ук җавапларны үзегез бәялисез. Һәм дөрес булган очракта балл сезнең исәпкә була. Юк икән, балл алына. Исегездә калдырдыгыз? Артык җавапны эзлибез. Балл өстәлә, балл алына. Өченче турның беренче соравын укыйм. Татарстанда туган күренекле язучылар. Беренче сорау. Татарстанда туган күренекле язучылар. Артур, бу юлы синнән башлыйбыз. Артур, син үзеңнең дөрес җавабыңа ничә балл бирәсең? 2 балл кына. 6 баллны югалтырмын дип куркасың, әйме? Ярый. София, син үзеңнең дөрес җавабыңа ничә балл бирәсең? 3 балл. 3 балл. Баллар кабул ителде. Беренче сорауны яңадан укыйм, Артур, сиңа. Татарстанда туган күренекле язучылар. Габдулла Тукай, Шәүкәт Галиев, Абдулла Алиш, Мөхәммәт Мәһдиев, Муса Җәлил, Фәнис Яруллин. Муса Җәлил, чөнки ул Оренбургта туган. Рәхмәт, җавабыңны кабул иттек. Көндәшкә шул ук сорау. Муса Җәлил, Оренбургтан. Дөрес җавапны укып узам. Муса Җәлил, Оренбург өлкәсе Мостафа авылында туа. Афәрин, дуслар, сез бу сорауга дөрес җавап бирдегез. Киләсе сорауга күчәбез. Татарстанда яши торган кошлар. София, син үзеңнең дөрес җавабыңа ничә балл бирәсең? 2 балл. 2 балл. Артур, син? 5 балл. 5 балл. Син тәгаен уйлап бетердеңме? Дөрес булмаса, бөтен балларың бетә? Ярый, бетсен. Ярый, бетсен ди. Алайса, сорауны яңадан укыйм, син беренче булып җавап бирәсең, София. Татарстанда яши торган кошлар: сандугач, күгәрчен, колибри, песнәк, күке, тургай. Синең җавап? Минем җавап колибри. Колибри җавабын кабул иттек. Көндәшкә дә шул ук сорау яңгырый. Минем җавап колибри. Колибри. Җавапны кабул иттек. Һәм дөрес җавап колибри. Төньяк һәм Көньяк Америкада сирәк кенә Канадада яши торган кош. Афәрин, дуслар, ул безнең якларда очрамый. Өченче турның өченче ахыргы соравына килеп җиттек. Чулман елгасы буенда урнашкан Татарстан шәһәрләре. Артур, беренче булып синнән башлыйбыз. Син бу сорауга ничә балл куясың? 2 балл. 2 балл. София? 2 балл. 2 балл. Баллар кабул ителде. Сорауны яңадан укыйм. Артур, син беренче булып җавап бирәсең. Чулман елгасы буенда урнашкан Татарстан шәһәрләре. Чаллы, Түбән Кама, Алабуга, Чистай, Минзәлә, Болгар. Артур, синең җавап? Болгар. Болгар. Җавапны кабул иттек. Көндәшкә дә шул ук сорау. Чулман елгасы буенда урнашкан Татарстан шәһәрләре. Чаллы, Түбән Кама, Алабуга, Чистай, Минзәлә, Болгар. Минем җавап Болгар. Болгар. Һәм безнең дөрес җавап Болгар. Идел елгасы янында урнашкан шәһәр. Дөрес. Афәрин, дуслар. Өченче турны тәмамлыйбыз һәм өченче турда безнең Артур 15 балл, Суфия 20 балл белән төгәллибез өченче турны. Афәрин, дуслар. Кәефләр әйбәтме? Шәп. Татарстан турында күп яңа әйбер белдегезме? Белдек. Белдегез, онытмыйсыз инде хәзер. Онытмыйбыз. Ярар. Дуслар, сез бит инде бездә Татарстанда кунакта инде үзегез. Татарстанның кай кайларда булырга җитештегез әле Татарстанда? Кайсы җирләр күбрәк ошады? Тагын килер идегезме кунакка? Тагын килер идек. Миңа бик нык Кремль ошады, анда матур. Кул Шариф мәчете, мәчете бик матур тора. Миңа Казан шәһәре бик ошады. Кул Шариф мечет. Шәһәр бик күп, бик зур. Рәхмәт, дуслар. Ә сез Татарстанда беренче тапкырмы яки булганыгыз бар идеме инде? Булганы бар иде. Булганыгыз бар иде. Ә менә мәктәпне бетергәч, бездә Татарстанга укырга күчәсегез килмиме? Уку йортларына бездә бик күп, бик әйбәт уку йортлары. 11 классны бетергәч, монда киләсе килә. Ә үзеңнең тормышыңа кем кем булып күрәсең үзеңне киләчәктә? Полиция. Полиция хезмәткәре буларак. Рәхмәт. Ә син, Суфия, үзеңне киләчәктә кем буларак күрәсең? Мин политик. Афәрин, дуслар. Алга таба сезгә уңышлар, алга таба күрешербез әле. Һәм без соңгы дүртенче турга күчәбез. Дүртенче турның кагыйдәләрен укып узам. Һәр кайсыгызга унар сорау әзерләнгән. Тиз арада аларга җавап табырга кирәк булачак. Һәр дөрес җавап өчен бер балл. Кагыйдәләр аңлашылды? Тиз-тиз игътибар белән тыңлыйсыз, тиз-тиз кыска-кыска җаваплар гына бирәбез. Алайса, дүртенче турны башлыйбыз. Һәм дүртенче турда беренче булып җавапларны безгә Суфия бирәчәк. Суфия, әзерме? Әзер. Дүртенче турны башлыйбыз. Беренче сорау. Татарстанның иң зур шәһәре? Казан. Дөрес. Икенче сорау. Татарстан флагында төсләр горизонталь буенча урнашканмы, әллә вертикаль буенчамы? Горизонталь. Горизонталь, дөрес. Нократ, Обь. Кайсы елга Татарстан аша ага? Нократ. Нократ, дөрес. Алдагы сорау. Татарстанның кайсы шәһәре балык исеме белән атала? Белмим. Алабуга шәһәре. Алдагы сорау. Татарстанның бүгенге президенты? Рөстәм Миңнеханов. Дөрес. КАМАЗ машиналары Татарстанның кайсы шәһәрендә җитештерелә? КАМАЗ. Я не помню. Кайсы шәһәрдә җитештерелә? КАМАЗ машинасы Яр Чаллы шәһәрендә җитештерелә. Алдагы сорау. Татарстан гербында нәрсә сурәтләнгән? Ак барс. Дөрес. Алдагы сорау. Татарстан кайсы ике елга кушылган урында урнашкан? Идел һәм Кама. Дөрес. Алдагы сорау. Татарстанда елның иң салкын ае кайсы айга туры килә? Февраль. Февраль? Юк, дөрес җавап гыйнвар. Январь. Унынчы соңгы сорау. Татарстан кайсы материкта урнашкан? Евразия. Әлбәттә, дөрес, Евразиядә. Рәхмәт. Рәхмәт, Суфия. Син дүртенче турда 7 балл җыйдың. Афәрин. Артур, син сорауларга җавап бирергә әзерме? Әзер. Алайса, башлыйбыз. Татарстанның халык иң күп яшәгән шәһәр. Болгар. Юк, дөрес җавап Казан. Алдагы сорау. Татарстан флагында ничә төс бар? Авыр сорау. Өч төс. Өч төс, афәрин, дөрес. Алдагы сорау. Кабан, Ладога. Кайсы күл Татарстанда урнашкан? Кабан. Кабан, дөрес. Алдагы сорау. Татарстанның кайсы шәһәрен нефтьчеләр каласы дип атыйлар? Без бу сорауга бүген якын килеп алдык инде. Әлмәтиев. Әйе, татарча тулысынча әйткәндә. Әлмәтиев. Әлмәт шәһәре. Әлмәт шәһәре. Дөрес. Алдагы сорау. Татарстанның беренче президенты. Минтимер Шаймиев. Алдагы сорау. Ә, дөрес. Алдагы сорау. Татарстанның кайсы шәһәрендә сәгать заводы бар? Бу сорау сиңа эләккән иде үк әле. Яр Чаллы шәһәре. Юк. Чистай шәһәре. Татарстан гербында барс нинди төстә? Ак төстә. Ак төстә, афәрин. Алдагы сорау. Татарстан Россиянең кайсы федераль округына керә? Идел буе. Афәрин, дөрес. Алдагы сорау. Татарстанда елның иң җылы ае кайсы айга туры килә? Июль. Дөрес. Соңгы сорау. Татарстандагы иң танылган ханбикә манарасы. Сөембикә. Афәрин, әлбәттә, Сөембикә. Дүртенче турны тәмамлыйбыз һәм син дүртенче турда 8 балл җыйдың. Афәрин, Артур. Рәхмәт, дуслар, сезнең белән бик күңелле булды. Татарстан турында күп кенә яңа әйберләр белгәнсездер дип уйлыйм. Алга таба сезне кунакта көтеп калабыз. Сезгә бик зур рәхмәт. Сау булыгыз. Сау булыгыз. Мне эта передача очень понравилась. Сложный тур был второй. Узнала много нового из рисунков и третьего тура. Миңа бу тапшыр бик кыен дип күренде, ләкин мин Татарстанда яшәмим һәм бик күп аның турында белмим. Һәм мин бу тапшырдан бик яңа, бик күп яңа нәрсә үземә алдым. Шуңа миңа ул бик ошады.